15 февральда Илхам Шакиров премиясын тапшыру тантанасы узачак. Тарихта бірінші тапқыр әлігі мақтаулы исем лауреатлары инде белгілі. Премияның келешегін инде болар. Эфирда таяны нұқтас тапшыруы студияда Алмаз Афиятов исәнмісіз. Хайырлы кеш мөхтәрәм кунаклар, шыннан да бірінші тапқыр шундый зур грандиоз вакыйга дип нәкъ әлеге премияны бәлки әйтергә кирәктер. Башка ниндидер конкурслар һәм премиялар тапшыруга караганда һәм тарихның яңа бите ачыла дип әйтеп буламы, Дамир әфәнде, килешәсезме? Ең біріншіден әйтәсем килә, безнең билгеләнгән шәхесләре безнең, аларның исемнәрен мәңгелләштерү, ул минем уйлавымча безнең хөкүмәтнең ул төп бурычлары берсе. Һәм әлбәттә Илхам Шакиров исеме ул безнең өчен бик горурлы, бик бик исем һәм 2020 елда мәңгелләштерү чаралары бик күп узды дип саныйм. Ул иң беренчедән 26 апрельдә Илхам Шакиров исемендәге концерт залы аталган Казань Экспода. Алар арасында бюст кую, шулай ук аның туган авылында. Алар арасыннан Салават күперендә проспекты аның исеме белән аталган. Ул октябрь айында, 3 октябрьдә Илмә тактасы кую. Һәм менә бүтән бу чаралар арасында мин уйлыйм иң мөһиме, иң зурысы ул менә 2020 елда аның премиясын игълан итү. Шуннан да монда Илхам Шакиров әле факторы да үз эшен эшлидер. Менә әлеге исемне йөртү, Зилә ханым, сез ничек уйлыйсыз? Шул ук жюри әгъзаларына булсынмы ул һәм катнашучыларга булсынмы? Ниндидер өстәмә җаваплылык өстиме? Өсте шынлапта җырчылар үзенең репертуарын сайлаган чакта гел уйлап кына теге чираклы җырлар җырламаска. Чөнки Илхам абый безнең үрнәк булып тора, татар сәнгатенең, татар җырының. Ул бүтән безнең булган классик композиторларның әсәрләрен җырлаган. Аннан соң халык көйләрен матур иттереп. Чынлапта менә яшьләр шуңа тартылсын. Үзләре яза, үзләре җырлый дигән сүз бар бит инде хәзер. Менә затлы репертуар булдырыр өчен. Һәм безнең сәнгатебезне, җыр сәнгатебезне саклау ягы да бар. Мен уйлыйм, ул бик этәргеч булачак. Кадим әфәнде, менә төп асылы нидә икән? Әйткәнебезчә, конкурслар күп, монда бит инде аңлашыла, хәтта кемнәрдер аны Тукай премиясе белән дә чагыштырды. Бу нәкъ менә җыр сәнгатендә шул дәрәҗәдә булырлык премия дип. Нәтиҗәләр ясау иртәрәктер бәлки, ләкин менә сез ничегрәк күрәсез әлеге премияны? Шуның гына әйткәндә, әлеге премияны булдыру ул 16 еллар тирәсендә Илхам абый үзе исән вакытта ук та без гамәлгә кертү турында уйланган бар иде. Әмма ләкин менә шушы аралык узып китте. Инде хөкүмәткә рәхмәт, әлеге премияны шушылай зурлап быелгы җылга билгеләү өчен. Бу премия бик каты кирәк иде дип саныйм, чөнки җырчылар арасында таратырлык безнең премия дәүләт тарафыннан бу беренче премия. Шуңа күрә әле андый премия хәтта Мәскәү артистларына да һәм Рәсәйдәге башка күп кенә республикаларга да татымаган дип исәплим. Шуңа күрә безнең республика бу яктан да үзен илгә иттереп күрсәтте, алдынгы иттереп күрсәтте. Шуңа күрә әфәрин диясе генә кала, татар халкы үзенең улларын онытмый, Аллага шөкер. Һәм нәрсәсе белән аерылыр икән, Рифат әфәнде, бәлки сез әйтеп китерсез. Менә асылы нидә? Чөнки без әйткәнебезчә, барыбер аның төп мәгънәсе бит инде бары тик җырчыларның иңнәрен сайлап алу гына түгел. Монда тирәнрәк мәгънә ята кебегрәк. Үз вакытында Илхам абый безнең җыр сәнгатен шундый югарылыкка күтәрелде. Аннан соң ничектер менә түбәнәйде. Ул инде үзе исән чакта да аны сизде. 90-нчы елларда менә ничектер менә шулай түбәнәя башлады. Ләкин мин уйлыйм, җырчылар уйланыр киләчәктә. Менә шушы премияны алыр өчен нинди дәрәҗәдә җырларга кирәк икән. Алар ынтылыр. Алар академик сәнгатендә сайлар. Теге каяндыр урамнан кирип кенә түгел. Менә уйланыр, аннан соң репертуарны. Менә әйттеләр бит инде, Илхам абый халык җырларына түгел, бөтен композиторларның, классик композиторларның барсының да әсәрләрен җырлап чыкты. Сәйдәштән, аннан соң бөтен опералардан нинди ариялар бар, аларын да җырлады. Менә Илхам абыйның шундый дәрәҗәдәге, аннан соң хәвәскәрләргә. Хәвәскәрләрне инде хәвәскәр композиторлар, ул бик сайлап кына алайды. Ифрат абый бер шулай очрашканда килеп сөйләде инде. Мин анарга биргәнем утыр әле яннарыма җырны инде ди.
Мен мындай пуштак жырны жырлаймын инде деп инде Илхам абай да китте ди. Шундан соң бер заманны моны кытлы икән инде аның баянчысы. Менә шулай синең жырыңны Илхам менә шулай гастрольдә бик матур итеп җырлап кайтты. Нинди жырны? Утрәлә яннарыма. Шундан соң инде бу Илхам белән очрашкач, ифрат инде Хисамов әйтә икән, менә син минем җырны җырлагансың. Халык сырага җырладым инде. Халык сырый, билгеле. Халыкны тәрбияләде Илхам абый. Зур сәнгать белән тәрбияләде. Менә шулай бер кирәк. Ләкин менә соңгы вакытта җыр сәнгатен генә түгел, тулаем эстрадны тәнкыйтьләүчеләр дә күп. Каядыр менә ничектер менә бу элеккеге буынны югалта барабыз дип әйтүчеләр дә шактый. Чыннан да менә бу премияны бәлки килеп чыгышы Дамир әфәнде ничек уйлыйсыз, дәүләт тарафыннан да менә шундый зур ярдәм күрсәтелүе безнең әлеге юнәлешне яңа үрләргә күтәрергә ярдәм итәр һәм моңа кадәр булган бәлки тәнкыйть сүзләрендә онытырга ярдәм итмәс. Димәк, бездә бәйгеләр бик күп, премиялар бик күп, ләкин аның иң югарысы ул безнең Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премия, һәм икенче баскычта ул инде безнең Илхам Шакиров премиясе булачак. Һәм әйтәсем килә мәгънә турында. Төп мәгънә, тирән мәгънә минем уйлавымча ул номинацияләрдә. Чөнки менә ул беренче тапкыр һөнәри номинациялар тиң, кыз номинациясы, кыз тавышы, ир тавышы, безнең хәвәскәр номинациясы бар. Һәм мин уйлыйм, ул менә шул халыкта булган халыкчан җырчыларга ул ниндидер этәргеч булачак аларның карьераларында һәм аларның киләчәгендә. Номинациялар дигәннән менә сайлап алу эшчәнлеге ничегрәк башкарылды, Риф әфәнде, сез бәлки сөйләрсез. Чыннан да монда бит инде ачыклау бик авыр һәм ялгышмасам әле ниндидер бәхәсләр дә булган монда, кемнәрне беренче урынга чыгарырга, мәсәлән, бик тигез барганнар дип ишеттем. Менә бу пәрдәне бераз ачсагыз иде. Монда инде беләсезме, без генә түгел, безгә кадәр монда бик күп кеше эшләде. Безгә инде әзерләп китерделәр шушы номинацияларга әзер җырчыларны һәм балалар буенча куелган иде. Без инде җырчыларны беләбез бит инде. Белгән җырчылар күрәбез, шул җырчылар. Балалар буенча инде монда без кибет алмадык. Чөнки 92 җырчы бер балл белән аерылып торалар, ир тавышында. Ә кемне беренче куясың диде булмый бит инде. Шуннан соң инде без шулай теләдек. Беренче урын ничек куелган, шулай монда инде бәхәсләр дип күтәреп тормадык. Әйе, Дамир әфәнде. Дөрестән дә бик кыен булды. Иң беренчедән, чөнки безнең ике баскычлы сайлау булды. Ул иң беренчедән эш төркеме, алар торганнар анда бик күп Без белгән кешеләр булды: Клара Харединова, Рима Ибрагимова, Георгий Ибушев, безнең Нәшип Җиганов консерватория профессорлары, барысы 14 кеше. Һәм иң беренчедән бу эш төркеме, экспертлар, алар үзләрен балларын куйганнар, һәм дөрестән дә әйткәндә, Рифа әйткәнчә, баллар бик тыгыз иде. Аларның 1,5 баллар арасында гына. Бәлки киресенчә яхшыдыр да, чөнки монда ниндидер конкуренция да барлыкка килми икән. Кадәр әфәнд, сез ничек уйлыйсыз? Әлбәттә, менә әлеге астагы эш башлыгын әйтеп китәсем килә, тулландырып, монда бик төрле яклап куелган жюри әгъзалары иде. Алар шул исәптән оркестр дирижерлары да бар иде, хор җитәкчеләре дә бар иде, институт культурада бехисап укыткан укытучылар бар иде, консерваториядә укыткан укытучылар бар иде, артистлар арасыннан, композиторлар арасыннан, шагыйрьләр арасыннан кешеләр бар иде. Шуңа күрә бу инде жюригә киткәндә үк берникадәр үзенең теге бик ширканчык алып киткән нәтиҗәләр булды һәм жюри үз чиратында бик матур гына таслап кына әлеге җиңүчеләрне билгеләп тә куйды. Бу шул хәтле бер яктан бик зур эш барлыкка килде. Икенче яктан шул хәтле җиңел генә узып та китте. Әйе, чыннан да шулай, Зилә ханым, менә сайлаган вакытта гына түгел, әле бәя биргәндә дә бит һәркем үзенең тәҗрибәсенә таянып та эш итә. Менә чыннан да лаеклы кешеләр күп дип әйттек, ләкин алар арасында да иң-иңнәрне сайлап алу ничегрәк булды? Менә безнең жюри эше бик җиңел барды. Чөнки бер тавыштан, бер нинди анда башка фикерләр булмады. Сайлаган чакта бер тавыштан бөтенесе шулай килеп чыктылар алар. Мен уйлыйм, бик лаеклы, бик тәматур
сайлау булды. Мен уйлыйм, алар әле киләчәктә дә бик үзләрен лайыклы дип күрсәтерләр. Менә бу бүленеш, мәсәлән, ир-ат җырчылар арасында, хатын-кыз җырчылар арасында, һәм инде халыкчан җырчы дип әйтик, бу очракта менә бу бүленеш шулай ук алга таба да шулай дәвам итәргә тиеш дип саныйсызмы? Бәлки анда үзгәрешләр керер, чөнки менә без инде барыбыз да мәктәптә, хәвәскәр хорларда җырлап, шуннан чыккан бит артистлар шуннан башлый. Иң башта хәвәскәр була. Илһам абый да үзе шулай булган инде, җырлап йөргән, аны күргән Җиһанов алып шулай укыткан. Ул яшьләр өчен бик тә кирәк нәрсә. Хәвәскәр арасында бик шундый талантлы яшьләр бар. Яшьләрне үстерер өчен, аларны укытыр өчен менә шундый этәргеч булырга тиеш. Үзләренең осталыгын тагын да шарларга дип әйтим инде, үстерергә. Шуның өчен карарбыз киләчәктә ничек менә тормыш күрсәтер. Менә Илһам Шакиров премиясының беренче лауреатлары кемнәр алар? Бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Таяну ноктасы тапшыруы. Без бүген Илһам Шакиров премиясе турында фикер алышабыз. Шуннан да кайбер премияләрдә исемнәр һәм җиңүчеләр ахырга кадәр әйтелми. Монда без исемнәрне беләбез. Менә әйтеп китсәгез иде, кемнәр алар? Дамир әфәнде, сездән башлыйк әле, һәрберсен аерым-аерым. Менә ничегрәк һәм үзегезнең бәяне дә ишәтәс килә әлеге җиңүчеләргә карата. Монда бит тарихка кирип калырлык булырга тиеш бу. Бәя куелган инде аларга. Ләкин шул ук вакытта иң беренче безнең хатын-кызлар һөнәри номинациясендә ул Резида Галимова. Ирләр һөнәри номинациясе ул безнең Филүс Кахиров. Һәм хәвәскәр халыкчан номинациясендә ул безнең Флёр Шакиров. Менә бу кешеләрне әйтеп киттеләр бит әле хәзер. Алар лайыклы дип уйлыйм. Аларга менә киләчәктә дә омтылырлар җырчылар шулар уровеньна. Монда чыннан да критерийлар да бик җитди иде. Һәм кызыклы гына критерийлар бар. Мәсәлән, кайберләрен генә әйтеп китәм. Илһам Шакиров репертуарын башкарырга тиеш, ул халык җырларын җырларга тиеш. 10 елдан ким булмаган сәхнә тәҗрибәсе һәм башкалар. Менә шушы барлык критерийларга туры килердәй җырчылар күпме бездә, Кадим әфәнде? Шуның гына әйткәндә бик күп тә түгелдер. Икенче яктан әйткәндә бездә теге җырчылар шулай ук бихисап, әмма ләкин бу премиядә үз чиратында безнең җырчыларны үсергә инди, үз эшләрендә эшләргә инди һәм иң мөһиме менә консерватория белеме алып, классик сәнгать белән таныш булган җырчыларны шунда таба этәрү өчен бу бик зур үзенчә бер баскыч булып тора. Шуңа күрә Илһам абыйның инде хәзер сез беләсез, Татар маңы дигән конкурсы бар иде һәм анага да Илһам Шакиров исеме бирдек һәм менә Илһам Шакиров Татар маңы конкурсыннан чыгып, үзенең булган һөнәрен тагын да шарлап, әгәр дә инде кеше үзенең барган юлында Илһам Шакиров премиясенә дә барып җитә икән, бу инде Илһам абыйның бер дә эзеннән тайпылмыйчан, нәкъ Илһам абыйча яшәп, нәкъ аныңча халык алдында хезмәт итеп, үзенең тормыш юлын матур гына алып бара торган җырчылар турында сүз бара инде монда. Күргәнебезчә, исемлек зур монда, менә бу барлык таләпләргә туры килердәй. Зинә ханым, менә бу юнәлешләр һәм бу критерийлар арасында сезнеңчә вокаль якка ни дәрәҗәдә өстенлек бирделәр? Вокаль якка, чөнки Филүс турында әйткәндә, ул классикында җырлый, моңлы татар көйләрендә җырлый, чит ил классикасында җырлый, операда да җырлый. Ул төрле яктан туры килә, аның сәнгате, чын сәнгать әсәрләрен башкара. Сәхнәдә чираклы гына теге җырлар халык кул чапсын өчен түгел, аның концертында утырасың, менә ничектер зур тәрбия ала халык. Рәхмәт әйтә. Әбиләрдән дә, яшьләрдә. Мен уйлыйм, Илһам абый үзе дә аңа шундый васиятлар бирде. Алар бергә хәтта китмәс андавачын җырладылар. Исегездәдер, телевидениедан күрсәттеләр. Аның дәвамчысы дип әйтергә дә була. Шуннан да күпләр моны әйтә һәм әйтергә кирәк, монда бит әле акчалата бүләкләрдә каралган. Менә бу шулай ук җырчыларга ничектер стимул булып торамы? Һәм Дамир әфәнде, менә гадәттә еллар узу белән барыбер бәхәсләр күбәячәк кенә һәм дөреслекне һәм чын мәгънәсендә әлеге премияга ия булырдай кешеләрнең дөрес сайлануын ничек саклап калырга киләчәктә сезнеңчә?
Мин уйлыйм, татарларның әйтелмәсе бар бит әле, туй гаепсез булмый. Мин уйлыйм, бөтен бәйге, бөтен премиялар, алар да шулай ук тәнкыйтьчеләр һәм тискәре яктан әйтә торган кешеләр алар булачак һәр хәлдә, ләкин шул ук вакытта жюри әгъзаларына, комиссияларына, экспертларына иң беренчедән менә үз-үзләрен дөрес сайлау эшләгәннәр дип уйласалар, мин уйлыйм, ул дөрес булачак. Һәм монда бит әле аңларга кирәк, һәр кеше үзләре дә тапшыра, кемдер өчен әлеге лауреат булу исемлегенә тәкъдим итүчеләр дә булды. Менә алга таба Риф әфәнде ничегрәк башкарылачак эш? Чөнки гадәттә беренче тапкыр уздырганда барыбер каршылыклы якларда туарга мөмкин, инде эшләп бетерелмәгән моментларга да игътибар итәләрдер. Менә сезнеңчә тагын ниндирәк юнәлешләр башкарырга кирәк, нәкъ менә мондый хаталар ясамас өчен? Минемчә, монда теге жюри әгъзаларына күбрәк эш калдырсыннар иде. Ә минем теләгем киләчәктә без инде теге үз-үзенең фикерләрен күбрәк әйтергә тиеш. Димәк, монсында әле барлык жюри әгъзасы да бөтенләй фикерләрен әйтеп бетерә алмады дигәнрәк фикер калды сездә, шулаймы? Менә шулай ук без инде Илһам Шакиров шәхсенә тукталмый булдыра алмыйбыз. Дилә ханым, менә сез һәр кайсыгыздан ишетәсе иде, менә бәлки нидер якты истәлек, үзегезнең тормышыгызны Илһам абый белән ничегрәк бәйлисез сез? Сездән башласак иде. Шулай, Илһам абый, хәтта менә мин күпме концертлар бирдем, ул киләдер, чәчәк тотып киләдер, тамашачы булып. Безнең шундый дуслык, иҗат дуслыгы бик күп еллар бергә булдык инде. Аннан концертлар белән бергә чыктык, симфоник оркестр белән, Мансуров дирижерлыкта районнарга чыктык. Аның белән ул бик шундый ачык кеше, ничек әйтим, күңелле кеше, бик акыллы кеше, бик күп белә торган кеше, эрудициясе бик югары дәрәҗәдә. Бәлки аерым истәлекләрегез бардыр. Бу сыйфатлары хакында Илһам абыйның һәр тамашачы да беләдер инде. Менә сез үзегезнең белән бәйләнендер, бәлки хатирәне искә төшерерсез. Ул шундый тапкыр гына әйтеп куядыр. Бер вакытны шулай чыгып килә конкурс. Ул иң беренче татар җыры конкурсы, ул Илһам абыйның исемен йөртте ул бераз. Анасын татар җырына китте, моңына китте. Гел бергә шулай утырабыз. Жюридә утырган чакта Илһам абый, менә кай вакытта икеләнәсең бу җырчыга, ничек бәя бирергә? Алар бик күп иде ул чакта. 500-гә хәтлем җитәдер. Мин карыйм, Илһам абый әйтәм, ничегрәк син бирдең бәя дип карыйм. Менә укыды дәфтәрен. Укысам, анда карасам, гарәп хәрефләре белән язылган. Укып булмый. Шундый кызыклы моментлар да. Хәтта әфәнде, Илһам абыйның бит тормышы да турыдан-туры филармония белән бәйле иде. Менә сездә бәлки кызыклы хатирәләр сакланып киләдер. Гомер буе әлбәттә Илһам абый филармониядә булган. Мин монда бер әйберне ышкындырасым килми, форсаттан файдаланып, мин филармониянең ике канаты, эстрададагы ике канаты булган Әлфия апаны да искә аласым килә. Чөнки Илһам абый дигәндә без Әлфия апаны истә тотырга тиеш, Илһам абый дигәндә Әлфия апаны истә тотырга тиеш, берсен-берсе аралаштырып. Шуңа күрә аларның менә ылгайган көннәрендә дә ничек кочаклашып, ничек бер-берсен теге яратып, шул хәтле ихтирам белән бер-берсенә карашлары минем әлдә күз алдымнан китми. Әлеге мизгелләрдә, әлеге эшләрдә минем һаман күз алдымда. Һәм Илһам абыйның бер теге кызык әйбере калды инде күңелдә, аны күпләр белә торгандыр да. Бер урамнан барганда бер кешедән сорый икән, кая бардың? Менә бәхетлегә бардым әле дә. Әник сумкың бик юкка гына дигәч инде Илһам абый җавап кайтаргандай. Менә бәхетлегә кирип, бәхетсез икәнемне тоеп чыктым, бәяләр буенча әйткән инде. Илһам шундый бер кызык мәзәге җыр инде. Һәр вакыт аның әйтер сүзе табылайды. Риф әфәнде, сез ниндирәк истәлекләр белән бүлешерсез? Менә минем җырларымны җырлады бит инде Илһам абый. Шуннан соң бер гастрольләргә аның белән чыгарга туры килде. Бу инде мине халыкка чыгара җырлый да, халык алкышлый. Шуннан соң мин чыгам, кичкенә генә бер инде егет. Шуннан соң менә инде кичкенә генә бекере бөтен дөньяны бетерде. Мин ул вакытта ничектер ул әйберләрне белмидем, ул урак икән. Теге урада бөтен нине урып чыга, кырны. Шуның кебек инде менә шул әйберне миңа әйтте да, мин инде уйлыйм, әйтәм, ничек кичкенә генә бекере бөтен дөньяны бетерде. Ә ул мине мактый да,
Шул ук вакытта менә шушы җырны да әйтәйин, менә шушы кечкенә генә кеше шушындай җыр язган дигән кебек инде. Менә шундый минем, булай инде бик күп моментлар була иде, чөнки миңа укырга килде, туры килде урыс мәктәбендә. Инде гел мине тәнкыйтьли иде, әйтә иде, бу сүз дөрес түгел, бу сүз дөрес түгел. Менә бuna хәтта илһам дигән сүзендә мин х хәрфен дөрес әйтмәгәнмен. Менә шул кызык. Татарчалаштырып әйешен анда. Дамир әфәнде, менә татар халкына Илһам Шакиров шәхесе бит инде ул аерым ниндер урын алып тора дип әйттек без. Аның исемен мәңгеләштерү буенча да сез санап киттегез инде, хәзер эшләр башкарылды дип. Менә җыр сәнгатендә бигрәк тә алга таба ниндирәк эшләр алып барылачак? Менә бу премия турында әйтәсем килә, ул безнең 2 елга бер тапкыр булачак. Димәк, ул 15 февральдә булачак һәм 2 елдан соң. Әйтәсем килә, безнең узган ел декабрь айында беренче тапкыр тарихта 5 еллык безнең мәдәнияттәге иҗади кешеләрнең, шәхесләрнең мәңгеләштерү программасы кабул ителде. Һәм бу программа ул 5 елга язылган, һәм ул мин уйлыйм бөтен шәхесләр дә анда безне кергән, бер кемне дә без онытмадык, һәм без бу программа аша Алла бирсә эш итәбез. 15 көнне Кадим әфәнде нәрсәләр көтәргә тамашачыларга, инде Илһам Шакиров иҗатын яратучыларга һәм гомумән менә бу эшчәнлек белән кызыксынучыларга. 15 көнне бик матур чара булачак. Әлеге беренче тапкыр 3 алтын медаль кадалачак, бик дәрәҗәле, бик лаеклы кешеләргә. Шуңа күрә монда без аның эшесенең дә җырлау усталыгын күрәчәкбез һәм анага кушылып бик күп безнең шатланган эстрада артистларыбыз катнашачак, оркестрлар булачак, бию коллективлары булачак. Бу әлеге бәйрәм безнең Аллага шөкер Илһам абый исән вакытта да инде менә 16-17 ел буе эзлексез 15 февраль көнне нәкъ аның туган көнне шушындый зур чаралар белән без бәйрәм итәбез. Бусы инде аерым булачак, чөнки бу премия белән бәйле. Шуңа күрә менә шушындый матур чара көтәбез. Дилә ханым, сез ничегрәк күрәсез әлеге премияның киләчәген? 2 елга бер уздыру азмы, күпме, ничек уйлыйсыз? Бәлки аны еш уздыра башсаң кадере бетәдер. Һәм монда шул ук мәсәлән 3 көнне кешене билгеләп үтү дә бу очрактан дөрес дип саныйсызмы? Дөрес, 3 кеше булу дөрес. Мен уйлыйм, төрле номинациядә тормыш күрсәтер. 2 елдан менә уздырып карыйк, җитлегеп өлгерәләрме җырчылар, юкмы? Менә шундый дәрәҗәдәге җырчыларны без хәзер барлый башларга тиеш. Конкурс берсе башланганда, икенчесе яңадан әзерләнергә тиеш. Менә шулай, шул чакта гына һәр укытучыларга барсына да шундый йөкләмә бирергә, әзерләргә җырчыларны. Бу җырчылар өчен генә булырга тиешме? Бәлки киләчәктә Риф әфәнде шул композиторларны да һәм башка һөнәр ияләрендә нәкъ менә җыр сәнгате белән бәйләргә кирәк дип санамыйсызмы? Илһам абый билгеле үзе дә көйләр яза иде бит. Менә шул ук син сазыңны уйнадың, ул бит ул вакытта әйтмиләр, язган дип, уйлап чыгарган дип. Илһам абый әйтә иде. Менә мин шушы җырны радиодан ишеттем, шушындыйрак моңлы җырды. Шунарга Нәкый Сәмбәтнең сүзләрен сайлап алдым да, шушыны сәхнәгә чыгарып, мин чыгардым дип әйткән иде. Ләкин ул бер кашан да әйтмәде. Менә мин яздым, мин уйлап чыгардым дип. Чөнки ул вакытта композиторлар, безнең союз композиторы бик көчле иде, узлап профессионал композитор. Кая инде простой җырчы җыр язган да шуны күтәргә. Шуңа күрә алар берсе дә әйтмәде мин композитор дип. Алар барысы да менә шулай халык җыры дип җибәрделәр җырларын. Һәм нәтиҗә ясап әйтсәк, Дамир әфәнде, менә Илһам Шакиров премиясының әһәмиятен билгеләүдә сезнеңчә нәрсә таяны нуктасы булырга тиеш? Таяны иң беренче кеше, таланты, мөхите, теләкләре, мин уйлыйм, менә бу төп баганалар. Димәк, премия тапшыру тантанасы 15 февраль көнне Казанның филармония концертлар залында узачак. Илһам Шакиров кебек шәхеснең премиясе озын гомерле булсын иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.